Шушы көннәрдә билгеле булганча республикабызда бик тә эчтәлекле, масштаблы, киң колачлы чаралар уза. Шуның беренчесе Бөтенрәсәй дин әһелләре форумы, икенчесе 14 июнь көнендә Изге Болгар җирендә узачак Болгар җыены, өченчесе Кол Шариф мәчетендә узган Шамаилләр, минем гаиләмнең Шамаиле күргәзмәсенең тантаналы ябылу кичәсе. Һәм инде безнең тагын бер көтелә торган чара, анысы 26 июньдә Изге Рамазан ае кергәннән соң Казан аренада республика күләм ифтар мәҗлесе. Чаралар әлбәттә халык күңелен җәлеп итә торган, халык күңелен дулкынландыра торган чаралар. Хәзерге көндә шәһәребездә дин әһелләрендә күрәбез, яшьләрне күрәбез, кунакларны күрәбез. Аларның барысының да йөзләрендә елмаю, кайсындадыр дулкынлану, кайсындадыр рухлану. Яшьләрнең әлеге чараларга кызыксынып килеп, әлеге чаралар белән кызыксынып, бу чараларда катнашып һәм оештыруда ярдәм итүләре безнең өчен тагын да сөенечле, куанычлы күренеш. Без Диния нәзарәте тарафыннан төрле чаралар ел дәвамында үткәреп килдек һәм сез инде әлеге чараларны киң колачлы яктыртучылардан буларак белеп ишетеп торасыз. Әлеге чарага килгән яшьләр хәзер менә безнең ярдәмчеләр һәм волонтерлар командасына туплана башлады. Минем гаиләмнең Шамаиле күргәзмәсенең ябылышында да алар безгә бүген ярдәм итәләр. 14 көнне булачак чарада да Болгар җыенына барып, алар шушы җыенны оештырырга, кунакларны каршы алырга ярдәм итәчәкләр. Гомумән, нәзарәтнең яшьләр эшләре бүлегендә башланып киткән шушы ярдәмчеләр, волонтерлар җыю эше хәзерге көндә бигрәк тә киң колач алды, чөнки берничә көннән безнең Рамазан ае башланып китәчәк һәм 26 июньгә зур Казан аренага республика күләм ифтар билгеләнгән. Әлеге ифтарны шулай ук үткәрергә ярдәмчеләребез туплана. Яшьләр арасында дингә якын булган, дин кануннарын үтәп яшәгән яшьләребез дә бар. Шулай ук төрле уку йортларыннан, төрле яшьләр оешмаларыннан килгән, ислам диненең асылын белгән, ислам диненең кыйммәтләрен танып яшәгән яшьләребез дә бар. Бигрәк тә башка яшьләр оешмаларыннан килгән егет һәм кызларның ярдәм итүләре безнең өчен бик тә күңелле күренеш. Бу инде бер-беребез белән аралашып, бер-беребез белән яхшы хезмәттәшлек итеп яшәүбез турында сөйли. Әгәр дә якынрак тукталсак, шушы Болгар җыенына инде безнең волонтерлар җыю эше тукталды, ябылды, язмыйбыз хәзер, ләкин 26 июньдә булачак республика күләм ифтар мәҗлесенә без әле хәзерге көндә дә, бүгенге көндә дә волонтерлар туплау эше белән шөгыльләнәбез. Һәм әгәр дә мөмкин булса, шушы видео язманы караучылар булса, язмаларны укучы яшьләр булса, өлкәнрәк апалар, абыйлар булса, без Диния нәзарәтенә аларны чакырып калабыз. Әлеге чара 26-сы әйтеп үткәнемчә узачак һәм анда Казан аренада иртәнге 10-нан башлап инде эшләр башланачак. Әгәр дә безнең арабызда Аллаһның ризалыгы өчен авыз ачкан кешене ашатып, үзе дә Рамазан уразасы тоткан кешенең савабына ирешергә теләүчеләр бар икән, кемнеңдер оныклары, балалары, туганнары омтылып торалар икән әлеге чарага ярдәм итәргә, без аларны Диния нәзарәтендә көтеп калабыз. Яисә 2 64 64 19 телефоны буенча язылуларын телибез.